Сәлам, дуслар! Biz bugün Balta şəhərinin Birbaş avulunda. Min avulda qalam rubrikasına bik talantlı, bik işçən, tırış hem şiber yigitni düşürdük. Әйдәгез, танышыйк әле үзе белән якыннанрак. Мен Галимуллин Рауил Расимулы, шу Бірбаш авылында туып, Бірбаш авылында үсеп, білем алып, бүгінгі көндә шунда хезмәт итәм. Менә аптырыйбыз бит инде, яшь шибәр егетнең авылда калуы. Әле сез авылда калгансыз, ниндидер бизнес ачам дип тә, акча эшлим дә дип түгел. Сез авыл хуҗасы. Бу аңлаган кешеләр өчен бик зур вазифа һәм җаваплылык. Сез әле бит әле Бірбашта гына түгел, берничә авылны җитәклисез икән, берләштерәсез икән әле, әйме? Бірбаш җирлеге ул үч авылны берләштерә. Бүгенге көндә Бірбаш авылы, Бірбаш сәрдәгәне, Алан авыллары безнең җирлектә гомумән алганда 1500 дән артык кеше яши. Аллага шөкер, авылларыбызда әле яшьләр кала. Biz şuna сөйнәбез. Инде яшьләр калгач эшләргә дә күңелле шулай бит. Төп йортта ул малайның калуы ата кеше өчен ни дәрәҗәдә мөһим? Зурлыгы то, теге татарларны бит, теге тор калмасаңа, малай булса бизәтендә төп йортта калдыру. Малайларны бизәтми. Аңа шулай бит. Менә Раул әфәнде киреләнмәдеме? Калмыйм авылыгызда тегели булай дип. Казанда укып йөргән вакытларында кайтса, монда авылда хәҗер юк дип, озара кирип бер эшләп чыга торган, нигә баласын эшләп чыга торган. Һәрдаим авылга яңалык кертергә тырышабыз. Инде ул булмасын дәүләт программалары нигезләнеп, инде безгә бик зур булышкан үзара салым программасы җилекләргә, авылларга гомумән алганда бүгенге көндә дәүләт авылга йөзе белән борылдысында була. 39 төрле генә программа эшли безнең авылларга карата. Без шуның һәрберсендә актив катнашып, аларны алып, матур итеп эшлибез. Сездә юк, аны эшләүгә түгел, тотырга да кирәк. Шушы эштә бик булышы итә авыл халкы, без өмәләр оештырып, җыштырып, матур итеп теге эшләгән эшне дә саклап торабыз инде. Инде шуның нәтиҗәләрен берсе безнең узган ел дәүләт программасына нигезләнеп мәдәни йортына капиталь ремонт булды. Ул 56 миллионлык капиталь ремонт булып, һәм инде без эшмәкәрләр белән, авылыбызда чыккан эшмәкәрләр белән менә күреп китә аласыз. Клуб алдына урнашкан парк зонасын эшли алдык. Аның үз бәясе генә 8 миллион ярымлык булды. Хәлкәлне яңа башта эшләп чыктык. Инде бу ягына балаларга кичкенә генә мәйданчык булдыра алдык, анда атынчыклар. Менә бу бик зур аланда нәрсә була сезнең? Безнең җирлектә гомумән алганда зур дип әйтә кирәк, 4 сабантуй үтә. Һәм берсе авыл сабантуе булса, берсе Алан авылындагы сабантуй, һәм безнең Бірбаш сәрдәгән кичкенә генә матур гына табигать кочагында урнашкан сәрдәгән авылында да без шишмә көн үткәрәбез. Бу безнең Бірбаш сәрдәгән авылы, безнең табигаты ягыннан бик матур авылларның берсе. Инде менә шу Нурзидә шишмә комплексы, моны эшләргә безнең шу авылдан чыккан эшмәкәр егетебез Габдулнур Хасанович Хусайнов дигән егет булышты. Без гомумән эшләрне спонсорлар белән, иганәчеләр белән авылда, җирлектә бик күп эшләп барабыз. Аларның менә берсе Хусайнов Габдулнур абый, Галимуллин Нияз, Галиуллин Илдар абыйлар, Алан авылында Хисамутдинов Алмаз абыйлар, Фазлыев Булат, Фазлыев Алмазлар, Җәлил хәзрәтләр, алар барсы да шу авылга булышып, авылларга, җирлекләргә булышып торалар. Инде бу комплекска килгәндә 2-3 эштән торган шишмәсе, кичкенә генә намаз бүлмәсе. Монда без ел саен инде 3нче ел рәттән була, Алла бирсә менә бу ел шишмә көн үткәрәбез балалар өчен. Шундый матур җирләрдә безгә дә, сезгә дә яшәргә, эшләргә насыйп булсын, егетләргә дә аяса зур рәхмәт. Һәм инде иң зурларының берсе Рәсәй күләм мөселман балалар сабантуе. Шул мәйданда үтә. Анда 18 яшькә хәтле барлык көчле көрәшчеләр катнаша, безнең 120гә якын көрәшче ел саен катнашанда. Алар арасында менә бер елны без санадык, 75 килограмм үлчәмдә 6 Россия чемпионы бар. Гомумән алганда 10ннан артык Россия чемпионы шушында килеп көч сынашалар. Безнең авыл көрәшчеләргә бик бай. Республикада аң хәтле көрәшче чыккан авыл юктыр. Безнең авылда менә 9 спорт мастеры гына бар. Җәй көне без моны сабантуй, субуй буларак куллансак, сабантуй орны була куллансак, безнең кыш көне менә игътибар иткән булсагыз, без шу субуйга авылның бер башыннан башлап, икенче башына хәтле 2 километр озынлыктагы чаңгы трасса эшләдек. Монда кич белән яктыртылган, барлык уңайлыклары тудырылган. Инде тау итәгенә дә яктырткычлар куеп, аннан балалар тау шуалар. Бірбаш авылының данлыклы шәхесе, дин эшлеклесе Татарстанның башказые Җәлил хәзрәт Фазлыев шушы авылдан дип әйттек бит инде, әйме? Шуңа күрә менә монда экспонатларның сезнең музейда саклануы табигый хәл. Менә монда нәрсәдер күрәбез без шул турыда да. Монда инде хаҗ сәфәре кылган авылдашларыбызның исемлеге. Инде без ел саен анда авылыбыздан Аллага шөкер
хош сәфәр кылучылар булып тора. Инде быелгы сыйлында менә безнең җирлектән 4 кеше хош сәфәренә җыена. Инде аларга Аллаһ Тәгалә сабырлыгын, җиңеллеген бирсен. Димәк, мөмкинлек бар, әйме? Мөмкинлек тә бар, аннары теге дингә тартылыш та бар. 5 вакыт намаз укый Аллаһка шөкер, мәчетләрдә, яшьләр йөри. Рамазан аенда 120ләп ират тәрәвих намазы укый. Икенче якта сүннәт залында 60лап хатын-кыз тәрәвих намазларын йөри. Җомга намазларында без 60ка якын кеше җыелабыз. Менә җәмәгать күпме генә авылларда без төшереп йөрдек, әйме, никадәр музейларда булдык, ләкин мин мондый музейны беренче тапкыр күрәм. Нинди музей бу? Нинди хатын-кызлар монда, нинди тракторлар эзләп таптыгыз сез? Сөйләгез әле безгә. Без инде бу музейны ат музей дип әйтәбез. Инде монда ат магит торганлыктан димме. Инде тарихына килгәндә бу элекке ташландык, элекке коммуналь хуҗалыкның котельня иде. Без моны сатып алып, шушы хәлгә китерә алдык. Инде шуның беренче экземпляры без куйдык, менә ясалма трактор, һәм без шуны тракторда эшләгән. Үзебезнең авылыбызда 4 әбиебез, 4 апаебыз, инде алар бүген генә барсы да мәрхүм, урынында җмакта булсын шулай бит. Булар Бөек Ватан сугышы чоры әбиләренә Бөек ошаган. Ватан сугышы чорында тракторда эшләгән һәм аннан соңгы елларда тракторда эшләгән, хезмәт куйган әбиләрбез безнең. Менә авыл буйлап йөрибез сезнең белән, күрәм, атларда асраучылар күп. Һәм бер генә түгел, менә бер хуҗалыкта 4 күренеп тора. Авылда бит инде ул теге тормыш итәр өчен, көнгә ялгар өчен нәрсә белән шөгыльләнә кирәк. Күпчелек кеше мал асрый инде, атлар асрый. Безнең авылда атчылык, ат асрау элек-электән килгән. Бездә буларга түгел, менә шактый кешедә ат тотучылар бездә бар, Аллаһка шөкер. Менә нишләтәләр ул атларны 4-тәр белән? Безләр ашап бетермиләр инде. Саталар. Сатар өчен, өстәмә керем кертер өчен. Безнең якларда бик популяр ат итеннән казык ясау, колбаслар ясау, колбасын цехлар бар безнең авылда. Шуларга биреп, шуларга сатып, яңадан алар эшләп кире саталар инде. Менә тырыш халык яши гомумән. Әлбәттә, һәр калган хуҗалык, һәр яшәгән хуҗалык нәрсә белән шөгыльләнә. Бездә үз мәшгульләр дәгән 30га якын. Субханалла, алар менә нәрсәләр белән шөгыльләнәләр? Эшмәкәрлек тә бездә бик ала киткән, колбасын цехыбыз бар иткәнчә, пилорамнар, тәрәзә цехлары, итләр эшкәртеп сатучылар бар. Бездә халык тырыш. Техникалар тоталар. Аллаһка шөкер. Менә монда атны да ясап куйгансыз, әйме? Бу инде безгә республика ветеринария идарәсе җитәкчесе Хисамутдинов Алмаз Габдурафовның бүләге булды. Без инде аңа шул элеккедән калган 62 елга дип әйттеләр инде. Кашовкасын булдыра алдык. Ат дип әйткәндә мен сөйләп киттем бит инде, безнең авылда ат җыйнап калган кешеләр күп дип. Шуларның берсе инде гомер буе әтиле уллы ат конюшнинда эшләгән, менә Наил абый Шафигуллин һәм аның улы Фаил абый Шафигуллин. Инде барсында авылдан, якын-тирә авыллардан җыштырып, шуны мотор итеп зданияны туплый алдык. Без эзләдек Узын арба дип. Узын арбаны нәрсә икәнен белмибез. Эзлибез, шушыңа тап булдык. Менә бусы узын арба дип атам. Бу узын арба, бу чигән арбасы дип атала. Менә бит. Без аны алып кайтып, куйганнан соң инде авылыбызның, үзебезнең авылда булган менә узын арба, безнең авыл әйтеп киткәнчә бит инде урманга якын, урманнан шуның белән агач таштаган булар. Аңа 6 метрлы агачлар салып, шу узын арба белән агачны димәк шулай ташыганнар. Урманнан агач чыгарганнар. Инде бу тарантасны безгә район башлыгы Рамил Рашидуллин Тфулин белән китте. Без аны Башкортстанның Бүздәк районына барып, Кызылъяр дигән авылдан алып кайттык. Инде монысы безнең атка тагып, печән чабу агрегаты, без монда табып алып кайтып урнаштыра алдык. Әйтеп үткәнчә, безнең бит узган шу мәдәният йортына программага нигезләнеп, шу капиталь ремонт булды. Һәм без шуны буш булган бер 2 бүлмәсенә, 2 бүлмәгә мәдәният үзәгенә һәм бер өлешен тышта, 3 өлештән музей ясарга булдык. Монда җирлек урнашкан, сельсовет дип әйтәбез инде, спортзал, клуб, мәдәният йорты дип әйтәбез, библиотека, почта бүлеге һәм медпункт. Бу күп функциялы үзәк. Инде мин әйтәм, җирлек башлыклары хәзрәтләрдән кала иң күп шөкер әйтүчеләр дим. Чөнки иртә белән торабыз, Аллаһка шөкер, әле су бетмәгән, су бар, газ бетмәгән, газ бар. Тәрәзәдән карыйбыз, Аллаһка шөкер, авыл исән сау, телефон шалтырамаган, ул бу юк дип шатланып куясыз. Инде сәгать дигәннән иртә баштан кичә хәтле инде, аның теге кайбер көнне кайта алмаган көннәрдә була, име, соң кайткан көннәрдә була. Хезмәт иткәч, эшен шул булгач, идә тыл нык булса, эшне эшләп була шулай бит. Инде идә Аллаһка шөкер, җәмәгатем, 2 балам, әтияне белән төп йортта матур итеп яшибез. Субханалла, бик матур гына яшәп ятасыз. Шундый шибәр егетләр үстерәсез.
әтияне егіз, ике қонатығыз исән. Менә эшлисе дә эшлисе бит инде, әйме Рауил әфәнде? Енді ол төбетнің өз жылысы бар бит. Туғандар жылысы, әтияне жылысы, балдар жылысы. Енді анан тышында біз барыбыз да дейінде. Әйтәләр бит инде, теге қойдана белән тұру авыррак дип. Biz сорау бирик әле, сезнең ирегез дә җаваплы эштә эшли, менә әйтеп тә киттеләр, теге кайтып кермәгән чаклары да бардыр дип. Ничек менә бу ниләрне ничек уздырасыз? Сез бит әле яшь кеше. Әйенде иремнең эше бик тыгыз. Без аны шулай кабул итәбез инде, эш урыны. Кайнама килгәндә, минем кайнам бик яхшы ул. Без аның белән иптәш кызлар шикелле бик яхшы тормыш итәбез, Аллага шөкер. Мен шушы йортка 73-нче елда килен булып төшкән идем. Үзегез килен булып, әйме? Ул вакытта 19 яшь ярым идем яңа. Кайнанам бар иде. Һәм шушы иремнең энекәше бар иде бу йортта. Алар укып чыгып китте. Институтта укыды. Кайнанам белән 36 ел birga turdik. Ondan so'ng ko'p turmadim endi, men ayoldan keyin keldi. O'zim shu qo'ynona xalinda qoldim endi, mana shu boshqa qo'ynona bilan, ha kelim bilan. Allohga shukr. Allohga shukr. Haybatgina yashab yotamiz. Мөхтәрәм җәмәгать, менә мин сезне шундый шибәр егетләр белән дә таныштырып китим әле. Менә шушы йортта тәрбияләнәләр. Рауил әфәнденең 2 канаты. Булар 2 өмете, 2 горурлыгы дип әйтеп китик. Күрәсезме сез менә мондагы медальләрне? Субханалла, монда алтыны да, көмеше дә, бөтенесе бар ахыры. Син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Исемең ничек әле? Билал. Билал исемне карагыз әле, исеме дә бик матур. Biz әткәнче мәрҗәмә белән 2 ел булыштырабыз инде. Улыбыз Билал, кечесе Ансар. Инде Билалыбыз 2 ел, икенче ел менә бил көрәш белән шөгыльләнә. Көрәш нәрсәсе белән кызыклысың сиңа? Ничек кызыгып киттең көрәшергә? Авыр бит анда, күтәреп бәрәләр, билләр авырта, аркалар авыртып куя. Куркытмыймы? Юк. Әти башта күрсәткән миңа ничек. Көрәшергә кирәге. Икенче кыздан. Аллаһы бирерсә, Россия чемпионы итеп күрәчәкбез әле без Билалны. Исегездә калдырыгыз бу егетне. Синең белән дә танышып китик. Син нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Мин аны әйтәм. Субханалла. Бүген без азан тавышы ишеттек. Синеке түгел идеме ул, алай булды? Ансар дигән улыбыз, кече улыбыз, ул 2нче класста укый. Хыялың нинди хыялың? Хыялым юк. Хыялың бар бит инде. Кем буларга? Хәзрәт. Авылда хәзрәт буласың киләме? Әллә инде менә Җәлил авылда име? Җәлил хәзрәт кебек Казанда казый буласың киләме? Ничегрәк? Авылда буласың. Шушы авылда име? Менә бит сокланам мин менә шушылай үз авылларын яраткан кешеләрне күрсәм, молодцы егетләр. Мондый матурлыкны бит шәһәрдә табып булмый. Менә авылларны карап йөрдек. Авылда бит яшәргә була. Аның үзенә күрә паркы бар, менә спорт комплекслары, спорт залларыбыз бар, yol парклары бар, чаңгы трассалары, футбол полялары бар, шулай бит. Инде эшләргән, яшәгән, яшим дигән кешедә бүгенге көндә авылда яшәп була.